Без 100% әзер булмасак сәхнәгә чыкмыйбыз. Хәзер без төп рольне башкаручы герой аны керәчәкбез. Сер итеп кенә әйтегез әле. Без белмибез бит. Нәрсә диде Фәрит абый? Да, красавчик, молодец, диде. Все. Хәзер пәйгамбәр янында басып торам. 15-16 июнь көннәрендә Кариев театры Йосыф спектакле премьерасын тәкъдим итәчәк. Бүген сәхнә әсәре журналистларга күрсәтелә. Спектакльгә нигез итеп Болгар чоры шагыйре Кол Галинең 13 гасырда иҗат ителгән поэмасы алына. Татар халкының танылган әсәренә музыкаль пластик куелыш аша яңа караш ташларга чакыра Кариев театры. Бездә премьерага әзерлекнең ничек узуын күреп, артистларның хәл кичерешләре турында сорашып, баш режиссер, хореограф, композитор белән фикер алыштык. Хәзер барча белгәннәребезне сөйлгә сөйләп, безнең күргәннәребезне хәзер сез дә карый алачаксыз. Димәк, безнең иртәгә премьера көтелә. Нинди әсәр бу менә сезнеңчә? Минемчә, бу бөтен кешегә дә таныш әсәр инде ул поэма, анда риваять булып Кыйса Юсуф әсәрен бөтен кеше татар, мөселман халкы белә кебек. Ләкин безнең спектакль ул тамашачыларга икенче яктан ачыла. Ягъни күбрәк без бу поэманың күбрәк аның фикеренә, тән хәрәкәте белән музыка һәм инде Коръәннән булган инде цитаталар кушып, көтелмәгән бер шундый спектакль тәкъдим итәчәкбез. Ни өчен кирәк? Күбрәк без бу катлаулы әсәрнең виртуаль сыйфатына, ягъни виртуаль укуны яшьләр өчен виртуаль уку, виртуаль әлеге авыр, узун әсәрне укыр өчен виртуаль әйтик ниләр кирәк иде, картиналар. Бу чиракта пластика хореография, музыка һәм көтелмәгән ут, атмосфералар, теге көтелмәгән ут атмосферасын куелган картиналар. Менә шул өч китне берләштергәннән соң көтелмәгән яңа әсәр туды. Юсуф әсәре. Ничек сезнең әзерлекләр? Аллага шөкер, әйбәт бара. Борчылдырамы? Бераз бар инде дулкынлану. Ничек соң гомумән сезнең әзерлегегез? Ничек бәялисез үзегез? Әзерлек, Аллага шөкер, әзер дип уйлыйбыз инде үзебезне. Тырышабыз. 100% ие. Без 100% әзер булмасак сәхнәгә чыкмыйбыз. Дин белән бәйле булган әсәрләр гомумән җиңел бирелми дип уйлыйм мин. Шуңа күрә бик ответственно без улаңар карадык ул әсәргә. Безнең анда рольләр, анда бит безнең биюләр, пластика, бөтен нәрсә бар. Әлбәттә, бөтен нәрсәне без төпләп, от и до эшли, менә шулай итеп эшләдек. Әйе. 4 ай кирәк булаймы? 4 ай чыгардык без бу спектакльне. Димәк, менә шушы спектакльне сәхнәгә куеп, ул чын-чынлап әзер дип әйтер өчен 4 ай вакыт кирәк булды. 4 ай ул күпме, азмы? Менә башкаларда чагыштырам. Сер итеп кенә әйтегез әле. Без белмибез бит. Юк, мин уйлыйм, ул бик нормаль вакыт. Бер айда чыккан спектакльләр дә бар, ярты ел чыккан спектакльләр дә бар. Бу спектакль инде ул катлаулылыгы шунда, бу массовый спектакль. Күп безнең сәхнәләр масса белән эшләнә. Әле кеше күп булган саен теге синхронда булырга тиеш. Һәрбер кеше анда теге яшәргә дә, бер-берсен тоярга тиеш. Анда без күбәү шунлык белән авырлыгы шунда һәм инде әлбәттә ул дин турында булгач инде диннең бит инде аның үзенең кануннары бар. Шуңа күрә анда инде читкә нинди дә булса тайпылышлар ясау мөмкин түгел. Үз кануннарыннан. Шуңа күрә менә ул яклары четерекле булды. Без инде аны һәрберсен уйлап, һәрберсен җиренә җиткереп эшләргә тырыштык. Инде монда режиссерның да бик уйлануы да, ул Коръән китапларын укуда, төрле хәзрәтләр белән киңәшләшүдә, Хәзрәтләр белән дә хәтта киңәшләштегезме? Әйе, андый, чөнки ул бит Коръәнгә кагылган. Бу бит монда бит инде без Йосуф кыйссасы гына түгел, менә аның оригиналын алып теге күрсәтәбез. Бөеклеген, пәйгамбәрнең бөеклеген, бу бит инде мөселман дөньясының бәйрәменә багышлап куела. Шуңа күрә монда инде менә шундый четерекле мәсьәләләр булды. Без инде аларны Аллага шөкер бөтенсен дә җиңеп, менә хәзер инде бүген шуның нәтиҗәсен күрәбез. Алла бирсә күрсәтәбез. Уңышлы гына булсын. Инде үзебез бик теләп, бик яратып уйныйбыз. Ниндидер бер бу спектакль безнең өчен ничек дип әйтим икән, менә ниндидер бер шундый яктылык, җылылык бирә торган спектакль. Шуңа күрә без аны шул хәтле теләп, шул хәтле менә теге русча әйткәндә трепет белән инде рухланып шулай башкарабыз.
Ала бирсә барсы да әйбәт булыр дип өметләнәбез. Сезнең менә бу сәхнәләштерү эше күптәннән барамы? 2 ай дәврендә әлеге спектакль өстендә эшләргә туры килде. Иң беренче чиракта менә театрлар күбрәк драматургиягә бит инде безнең нык басым ясыйлар, ягъни диалоглар. Бу чиракта без поэмадагы булган, әйтик, шигъри юлларны, шулай Коръәндә булган цитаталарны бик әз кулландык һәм артисттан төп коралны алдык, ягъни текстларны арткарак чигендереп, күбрәк тән хәрәкәте, тән фикри, хореографияны күбрәк өстенлек биреп, бу авыр әсәрне яңадан уку булды. Хәзер без төп рольне башкаручы герой янына керәчәкбез. Тук-тук-тук. Исәннәрмесез? Ничек сезнең хәлләрегез? Хәлләр әйбәт, но предпремьерный мандраж дип әйтик. Русчалатып әйткәндә менә шул бар. Дулкынландыра? Бик. Илсаф, сезнең өчен менә бу әсәрне өйрәнгәндә, сәхнәгә куйганда дип әйтегендәйме, иң авыры нәрсә булды? Миңа бик авыр иде аңларга Юсуфны. Кеше буларак, ниндидер бер мифический персонаж түгел, ә менә кеше буларак аны аңларга, хис кичерешләрен ничектер бераз тоемларга, чөнки ул әсәрдә булган вакыйгаларга карасаң, күз алдына китермәслек әйберләр очрый бар. Һәм шуны ничектер артист буларак кешелек сыйфатларына яткырып, аны сәхнәдән күрсәтү минемчә иң авыры шул. Ничек соң сезнең әзерлекләр үзегезне әзер дип уйлыйсыз? Әзерлек әлбәттә бар. Менә ул теге әле генә пешкән ризыкны кешегә тәкъдим итәсең бит, менә шундай ощущениялар әлегә. Гомумән миңа менә мондый роль беренче тапкыр булгач, минем тәҗрибәмдә бу роль хайран гына авыр бирелде, эзләнүләр, уйланулар процесслары бик күп зак барды. Ләкин шулай да менә эзли торгач, үз җимешләрен бирде, шундый тулы, мотор роль барлыкка килде. Гомумән менә кайда гына булсын да, репетициядамы син, идәме син, эшлисеңме син, йоклыйсыңмы син, һаман башында роль, хәтта төнлә теге саташып яткан вакытлар да күп булды, йокламыйча. Властная женщина бит инде, менә шунысын табырга тырышасың инде аны. Мин үзем теге кечкенә генә кызлар, малайлар рольләре уйнагач, моңарчы мондый роль җиңел бирелмәде инде. Премьера алдыннан кәефләр ничек? Нык шәп. Дулкынландырмыйсыз? Бераз бар инде, әлбәттә без бит барыз кешеләр. Кеше дулкынлана обычно. Бу әсәргә музыка иҗат итү авыр булдымы? Бәлки ләззәт һәм рәхәт булды дип әйтсәк дөресрәк булыр дип. Авыр чакларда була әлбәттә, чөнки иҗат итү үзеннән үзе бер катлаулы нәрсә, кызык нәрсә, төрлечә уза. Сезнеңчә спектакльгә музыка шәп килеп чыктымы? Ну, үз иҗатыңны ничектер бәяләү, билгеләү, бераз ничектер уңайсызрак дип уйлыйм, шуңа күрә мин бер нәрсә дә әйтмим. Сезнең әтигез киләме бүген? Ул бүген түгел, иртәгә килә бугай. Сез аны белән киңәшләштегезме, тыңлатып карадыгызмы? Ну, тыңлатып караган бар инде берничә. Ну, нормально. Нәрсә диде Фәрит абый? Красавчик, молодец диде. Ничек хәлләрегез? Яхшы әйбәт. Сез нинди рольне башкарачаксыз? Мин Якуб пәйгамбәр, Юсуфның әтисе. Мин хәзер пәйгамбәр янында басып торам. Ничек соң әзерлекләр? Әзерлекләр, Аллаһка шөкер, менә вакыт уза. Бу 2 куелышта Юсуф идем, менә хәзер Якуб пәйгамбәр әтисен уйныйм. Күпме вакыт узган. Якуб пәйгамбәр роленә керү авыр булдымы? Бер рольдә җиңел була алмый. Бер рольдә җиңел карасаң, ул җиңел килеп чыга. Миңа калса, мин һәр вакыт әйтәм инде аны, ул үзләштерү өлкәсендә бара якында. Марат, бу спектакльгә биюләр кую авыр булдымы? Ну, не сказал бы, что это было очень сложно, там трудно. Я вот ребятам сейчас уже передал, что это было увлекательное путешествие, в которое мы все погрузились. Начиная с марта месяца мы работали, искали, занимались поиском каких-то интересных, необычных форм для меня и для актеров в том числе. Что вы сейчас вот делали, взявшись за руки, друг друга поддерживали? Это какая-то традиция?
Ну, это да, у них есть такая традиция. Вот. Мы так сделали такой, так скажем, колодец чистой энергии. Вот. И окунулись туда сейчас. Это помогает обычно? Ну, помогает, наверное, да, скорее всего. Потому что, я говорю, это мой вообще, в принципе, моя дебютная работа в Кореево как хореографа, балетмейстера. Поэтому я думаю, то, что им это помогает. Сложно было с ними работать? Нет, работать было несложно. В У принципе, них сразу все получалось? ну, как бы вообще идеи и формы, они рождались по ходу дела. И как бы даже вчера мы что-то добавляли, что-то убирали. Поэтому здесь такой момент, то, что не было готового такого, так скажем, постановочного номера. Как бы все в процессе рождалось.